Мин Арча районы Ашытбаш авылында. Монда яшь килен ашы уза. Ә мәҗлескә күчтәнәчләр белән киләләр. Менә нинди матур, тәмле торт алдым. Шагыйрь Наил Касыймов туган бу авылда. Җырларда җырланган Ашытбаш авылын күрәсез, дуслар. Әле кичә генә бу йортта килен төште. Җилкендереп япь-яшь кызларны, Килен төшә бүген бер өйгә. Җилкендереп япь-яшь кызларны, Килен төшә бүген бер өйгә. Айда калды шундый чагымны, Авыр сулап куя әнием. Ап-ак мамык мендәрләргә курыкмыйча бас, кызым. Текле аякларың белән гомерегез булсын озын. Молодец! Рәхмәт, рәхмәт. Айнур абыйга бик зур рәхмәт. Рәхмәт, бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Ярар, улым. Кызым, бәхетле булыгыз. Бәхет, бәхет, шатлык белән яшәгез. Диванигә икеләтә бәйрәм, аның бит бүген туган көне. Иртәнге сәгать 6 эш кайный, килен анда токмач кисә, ә без инде өстәлгә куярга ризыклар тезәбез. Менә мин шашлык әзерлим. Менә шашлыклар әзер була. Тәмле күренәләр, матур да, зәвыклы да. Мин шушы йортның хуҗабикәсе Гөлнара ханымның бер туган апасы Сәрия булам. Без бүген туйның дәвамы булган яшь килен ашына Әзерләнәсез. Әйе, яшь килен ашына әзерләнәбез. Менә иртәдән бездә эш кайный, әле сәгать иртәнге 6лар тирәсе генә. Бу гореф-гадәт бездә элек-электән сакланып килгән. Менә мин монда килгәнемә инде 32 ел. Мин килгән елларында шул гореф-гадәт сакланадыр. Я, хәзер дә авылыбызда яшь киленнәр төшеп тора. Менә моннан берничә көн элек кенә килен төшерде әле күршебезгә. Күршебездә дә килен төште. Матур итеп киленне каршы алу гадәте һаман да сакланып килә. Ничек буламы, кызлар, апайлар, булгеннәр? Молодцы. Ярыйсыз бар әле. Бездә эшләр бүленгән. Менә безнең Рания бик оста муравейник пешерергә, ул шуны пешереп килде. Ә мин менә бүген алма пирогы пешереп килдем. Урама пешерәм, сораган вакытларда туйга заказлар да ясыйм. Хәзер пешкәчтен сөзербез. Менә шушы скумбрия балыгын үзем коптить итәм. Бик тәмле чыга, Аллага шөкер. Яратып ашыйлар. Тәмле булганга күрә ярата торганнар. Кайсы бер нәрсәне эстибез инде, кайсы бер нәрсәне кара, минеке әйбәтрәк чыга икән бу дип уйлыйбыз. Улыбка, улыбка. Текем инде менә бит. Менә бит без. Ничек уйныйбыз, әйме? Бүген кемнәр килә инде? Килен ашына инде бүген олыраклар килә, туйда булмаганнар, күршеләр килә, туганнар килә олырак. Килен ягыннан да инде, аннан соң кияү ягыннан да аларны хөрмәт иткән кешеләр килә инде. Туган тумачалар. Остабикә дә киләме? Әйе, әйе, әйе. Борын-борыннан килгән гадәт буенча яшь киленгә токмач җәйдереп караганнар. Менә токмачның камырын без баса башладык. Эльвира инде безнең шәһәр кызы. Бәлки белә торгандыр да, ләкин әзрәк каушавы бар. Менә эшне мин башладым. Әйдә син дәвам итеп кара әле. Менә шулай басып, басып кара әле. Он кош, кулга ябыша торган булса, аны кош. Кош, аны кош, кош, кош. Шулай. Молодец, була, була. Менә без тыкмашка дигән камырны басып бетердек. Эльвира бик матур итеп басып куйды аны. Аны хәзер инде түгәрәкләп, бик матур иттереп, тигез итәргә тырышып, менә шулай итеп җәяргә кирәк. Әйдә, Эльвира. Син дә аны кара әле. Була, була, молодец, бик түгәрәк, бик матур килеп чыга. Кулга ябышса, он сибеп җибәрергә кирәк. Онны үз эченә алып бетерә ул. Бик тырыша киленебез. Субханалла, субханалла, куллары ятып тора. Әле беренче көннән үк шуны шулай итеп тыкма җәяргә алынучы киленнәр бу көннәрдә бик сирәктер. Без яшь вакытта да шулай тыкмач җәю бар инде ул кисү. Мин 5 тапкыр свидетельница булдым. Шуннан бер свид, бер кызым әйтә инде кияүгә чыгучы кызым, мин бит тыкма җәя белмим ди. Мин әйтә, әйдә борчылма, мин җәермен дә синең, мин әйтәм, берәр сәбәп табарбыз, мин әйтәм, борчылма, әйдә үзем булышам, мин сиңа дип әйтермен дә, мин әйтәм. И, шулай итеп ситуациядән чыктык инде. Бу туйдан соң инде Туйдан соң, килен, туйдан соң, яшь әйе. килен ашында. Әйе, ул вакытта инде обязательно бөтен кешегә шулай ук җыйдырып карыйлар иде тыкмачны. Киселгән тыкмачны ничектер кунаклар килеп, ничектер өзеп-өзеп киткәннәр. Ул нинди гадәт булган? Ул йолада бар иде бездә. Өзеп китү түгел, ул менә тыкмачны менә шулай итеп неен сындырып китәргә тырышалар иде, ләкин килен инде кызу-кызу җәйсә, ул аны сындыра алмый. Әгәр дә шулай өлгереп калалар икән инде, килен ул кешегә бүләк бирергә тиеш иде. Ул теге гореф-гадәт инде, зур бүләк түгел, яулыкман да, тастымалма, менә шундыйрак үзенә күрә күңелле бер гадәти. Тыкмачыбыз кисергә әзер. Ул инде ябышмый дигән сүз, менә болай итеп бөкләп караганда бер-берсенә ябышмый дигән сүз, димәк, әзер дигән сүз. Ә инде тыкмачны кисергә киленебезнең яңа әнисе, минем сеңлемне чакырыйк әле. Сеңлем, кил әле монда, әйдә. Менә хәзер сиңа сүз бирелә. Әйе, тыкмачны кисергә өйрәт әле. Менә хәзер шулай итәбез. Мин дә килен булып килгәндә бик белеп бетермидер идем, менә шулай өйрәндем кайнанам белән бергә. Кайнана дип әйтергә һаман да шул тел бармый. Әни инде ул. Безнең, Аллаһка шөкер, әни дип шулай эндәшәбез инде. Охшап минеке дә килеп чыкса ярый. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вак кисәкләргә бүләсез. Әйе, башта вак кисәкләргә бүләбез шулай. Бездә башка төрлерәк кисәләр. Монда ваграк инде. Әйе, теге торрак итсәң озын булмый, җайлы була кабырга. Кырыйга алып куеп торыйк әле. Хәзер болай итеп тәртипләп куйыйк әле. Киленнең токмач кискәнен хозурланырга карарга әнә күпме кунак җыелды. Субханалла, машалла. Әйдә, кызым, син кисеп кара хәзер. Әйдә. Урындыкны алып тор. Молодец. Һәрберебезгә эш җитәрлек. Менә миңа да токмач кисәргә насыйп булды. Менә токмач кисүнең дә үзенең серләре бар. Иң беренче чиратта инде игътибарлык кирәк. Менә пычак бик үткен, бармакларын сакларга кирәк. Хәзер карыйбыз инде. Кайсыбызның токмачы нәзегрәк? Минекеме, киленнекеме, кайнананыкымы? Кискән токмачлар арасында иң вагы, иң матуры, әлбәттә инде киленнеке. Әни, менә киленем белән токмач җәйдек. Син ничек итеп кабул итәрсең? Бик шәп булган, бик әйбәт, бик матур. Бик матур, бик әйбәт. Субханалла. Яшь киленнәр, мондый токмач бик әйбәт. Кайнана, кайнананың кайнанасы дип әйтик, токмачка. Яхшы бәя бирде. Яхшы, бик әйбәт, бик әйбәт. Бәхетле булсын. Рәхмәт сиңа бүләгем. Бәхетле булыгыз, исән-сау торыгыз, тигезәк белән яшәгез. Бәхетләр сезгә. Матур-матур балалар үстереп, балалар игелекләрен күргә язсын, ярабби. Юктыр әле апай алар гына. Күбрәк итеп алсын. Сезгә яшьләргә اللهم ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب Тигезлектә, муллыкта, шатлыкта чын ислам гаиләсе булып, өлфәт, мәхәббәт белән бер үзенең ризалыгын алып яши торган тормышлар насыйп итсен сезгә Аллаһ Тәгалә. Бер Аллаһның ризалыгын алып яшәргә тиеш инде сез. Хәзер ир белән хатын булу инде ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешү өчен өйләндегез инде сез, шуны аңлыйсыздыр. Эльвира да Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу өчен Айнурга чыкканын аңлыйдыр. Айнур да имә. Менә мин сезгә инде Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп яшәсәгез инде, яме? Дин юлларында әз генә генә өстәлләрнең нинди нинди өстәлгә барганыгызга игътибар итеп, хәләл өстәлләрдә йөрергә насыйп итсен. Шуңа күрә инде безнең Айнурыбыз да бик бәхетле ир булыр дип, әлхәмдүлилләһ, иншаллаһ дип ышанабыз инде, Эльвира. Шулай ук халык мәкале әйтә, хатын-кызның бәхете ир кулында, ди. Хатын-кыз бәхетле булсын өчен ирнең дә семьяны алып барырдай чын ир-егет, гаилә башлыгы булырдай сыйфатларга ия булуы шарт. Яхшы холыклы, һөнәрле. Егетебез дә бу сыйфатларга ия, ул аны әти-әнисеннән, әби-бабайларыннан күреп, гаилә тәрбиясе алган егетебез. Сираtul мустаким, сираtul лазина ан'амта алейхим, гайрил магдуби алейхим валя дали. Дали. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Аналарына шәфкатьле, миһербанлы булып, туачак балаларына да иманлы булып, үзләренә догачлар булып, бәхетле балалар булсыннар иде туачак балалары да. Я Раббым, я Раббым, я Раббым. Я Раббым, ошбу йортта хәерле бәрәкәт бир, ошбу нигездә яшәүчеләргә күңел тынычлыгы, сәламәтлек бир, бәхетле, бәхеттә йөзеп, муллыкта яшәргә насыйп ит. Я Раббым, я Раббым, я Раббым. Бисмиллахиррахманиррахим. Рәхмәт яусын. Килен күчтәнәче, килен сәдакасы. Кабул булсын. Бу сәдака бирүче бәндәләрне бәлаләрдән, казалардан, афәтләрдән, авырулардан сакласаң иде. Гөнаһларын гафу итеп, иманнарын куәтләндереп, малларын арттырсаң иде. Хәерле максатларына һәм изге теләкләренә ирешергә насыйп итсәң иде. Я Раббым, я Раббым, я Раббым. Наилә апа, киленегезнең ничек булган ашы? Бик тәмле булган. Бик тәмле, бик тәмле. Бик тәмле. Аш җиттеме әле кешегә? Кабып карадым. Телеңне йотасың. Токмачы да бик матур булган. Бик уңган икән, субханалла. Бик тәмле булган, рәхмәт. Бик тәмле булган. Телеңне йотарлык булган. Телевизордан карап. Токмачлары шундый матур итеп киселгән. Бик матур. Эльвирага Алланың рәхмәте яусын. Шуның хәтле уңган, шуның хәтле булган, тәмле токмач, шул хәтле тигез итеп кискән, әйтеп аңлата торган түгел тәмлелегенә. Рәхмәт минем внучкама. Ашны ашап та бетердек, бик тәмле булган, бик уңган икән килен. Рәхмәт яусын. Мәҗлесләрне әзерләгән, көч-куәтләрен, малларын сарыф иткән, мәҗлес өстәлләрендә безнең дә өлешебез булсын дип, күчтәнәчләрен алып килгән бәндәләрнең күңелләрендә нинди генә ниятләре, теләкләре булса, һәммәсенең теләкләрен кабул ит, кабул булуын күрергә, сизәргә насыйп ит. Сау булыгыз. Сау булыгыз.